Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру мәдәниятнең аерылгысыз өлеше булган мәҗүсилек, борынгы бабаларыбызның ышанулары, Идел буе халыкларында сакланып калган мәҗүси йолалар, бәйрәмнәр һәм гадәтләр хакында. Мәҗүсилек борынгы мәдәниятнең бүгенге көнебезгә тоташкан гаять зур катламы ул. Ислам яки христиан динендә булсак та, без үзебез дә сизмәстән мәҗүси йола гадәтләрне тормышыбызда кулланабыз. Сынамышларга ышанабыз. Май чабу бәйрәмендә кыймак пешерәбез, Нәүрүз бәйрәмендә сын яндырабыз, изге дип саналган урыннарга барабыз. Шундый урыннарда тимер акчалар сибеп яки тукыма кисәкләре бәйләп калдырабыз. Балаларны тәрбияләгәндә дә төрле ышануларны аларга сыңдырабыз. Мәҗүсилекнең мәгънәсе анимизм, магия, тотемизм, фетишизм, шаманизм кебек төшенчәләргә якын. Мәҗүси табынуларның асылы табигатькә магик көч белән тәэсир ясау, табигать көчләренә ышану. Борынгы бабаларыбыз утка, кояшка, суга, хайваннар рухына һәм башкаларга табынганнар. Алар карашынча дөнья өске, урта һәм түбән катлаулардан торган, ягъни күк, җир һәм җир асты дөньясы. Күп аллалык булуга карамастан, мәҗүсиләрнең Тәңре дип аталган төп аллалары булган. Тәңре халыклар һәм дәүләт хакимнәренең язмышлары белән идарә итүче иң югары көч итеп күзалланган. Евразиядәге борынгы төрки дәүләтләрдә Тәңре каганның яклаучысы, аңа зирәклек һәм хакимлек сәләте бирүче булып саналган. Идел буенда яшәгән төрки халыкларда Тәңре кешеләрне күк, җир һәм табигать белән бәйләп торучы чылбыр булган. Алар изге агачларның да һәр тагында Алла урнашкан дип санаганнар. Ул агач янында кешеләр корбан чалган, ярдәм сораган, Тәңрегә ялварган. Агачларга табыну үлгеләре болгар сынлы сәнгатендә дә киң таралган. Болгарлар кайын, имән, зирек, артыш һәм башка агачларны саклаучы сихри сыйфатларга ия дип санаганнар. Ул тормыш агачы дип аталган. Хатын-кызлар изге каеннарга бала сорап мөрәҗәгать иткән. Каен кырган булса да изге саналган. Аңа кагылырга ярамаган, чөнки каенда үлгәннәрнең рухы урнашкан. Каен зират агачы, кайгы һәм хәсрәт агачы дип уйланылган. Шуңа күрә аны йорт тирәсенә утыртмаганнар. Борынгыдан калган изге дип саналган агачларны әле дә очратырга мөмкин. Мәсәлән, Биләр җирендәге тукыма кисәкләре бәйләнгән агачларны күпләрнең күргәне бардыр. Борынгыдан килгән ниндидер гадәт белән кешеләр әле дә ул агачларның изгелегенә ышануларын дәвам итә. Биләрдәге изге чишмә, түбәсенә кадәр баскыч сузылган изге тау да шул исемлектә. Әллә ничә дистә халыклар арасында миңа калса керәшеннәр иң серлеләридер. Тарихлары бай, гореф-гадәтләре бихисап, мәдәниятләре дә үзенчәлекле. Мәҗүси йолалары да байтак. Мәҗүси керәшеннәр бүгенге көндә Кайбыч районында яшиләр. Тербит авылында, Хозисан авылында бар. Хәзер онда да алар күп түгел, менә берничә гаилә, шулай алар бергә берләшеп яшиләр. Элек ул регион, ул районнар тулысынча мәҗүси булганнар. Хәзер инде аларның күбесе православ динендә, шулай да бер төркем керәшеннәр, мәҗүси керәшеннәр бүгенге көндә дә үзләренең йолалары белән яшәп, үзләренчә тормыш көтәләр. Аларның менә үзләренең мәҗүси йолалары белән күмелә торган зиратлары бар, алар аны мазар дип йөртәләр. Үзләренең табына торган урыннары бар. Менә изге агачлары бар. Шул агачлары янына барып алар корбан китерәләр, бутка пешерәләр. Шул агач төбенә ризыклар куялар. Шунда килеп үзләренең теләкләрен телиләр. Аларның махсус үзләренең шундый көннәре бар. Мәҗүси йолалар буенча. Менә мин ул кешеләрне беләм. Һәм алар менә бүгендә шунда үзләренчә яшиләр мәҗүси йолаларын тотып. Корбан китерүче агач кирамәт дип атала. Аңа гадәттә тукыма кисәкләре бәйләнә. Корбан сыйфатында йомырка, бутка, икмәк куела. Менә шул ук Сабантуй ул бит мәҗүсилек йолалары белән нигезләнгән. Менә керәшеннәрдә бөтен бәйрәмнәр алар мәҗүсилеккә нигезләнгән. Менә алар православие календарына
табигать календарына православие календары буенча салынган, шунлыкта алар табигать календар бәйрәмнәре. Алар шу туры китереп корылганнар православ календарына. Менә мәсәлән, Нардуган бар керәшеннәрдә. Ул әйтимеде шипши мәҗүсилек йоласы. Аны бүгенге көндә дә священниклар ширкәү кабул итми, ширкәү аңа каршы. Священниклар Нардуганга чыккан, киенеп ясанып йөргән кешеләрне ачуланалар, аны кабул итмиләр. Нардуган ул ряженый диләр инде урысча. Рождестводан башланып, Качмануга кадәр бара. 8-ннән 19-на кадәр. Раштуаның икенче көнендә керәшен халкы төрле хайван образларына кереп, гармоннар уйнатып, өйдән өйгә йөреп бәйрәм иткән. Ширкәү бәйрәмне кабул итмәгән, ул язык саналган. Нардуганда тамаша кылып йөргән ир-егетләр Качмануда бәкегә чумып, үзләрен языкларыннан арынабыз дип санаганнар. Менә безнең Яков Емельяновның атаклы керәшен шагыйренең шундый шигыре калган. Жаман эшне Нардуганны иште искә алмагыз. Шайтан туе Нардуганга, усалар да бармагыз. Бармагыз сез Нардуганга, андый җирне белмәгез. Азгыннар урыны шакшы өйгә һичбер чакта кермәгез. Кирмәгез сез җинне өйгә, усагасына басмагыз. Бавыннан тотып ишеген сагаймыйча ачмагыз. Әлбәттә, керәшеннәрдә мәҗүсилек йолалары бәйрәмнәр белән генә шикләнми. Көн күрештә, аш-суда, милли киемнәрдә дә шагыла. Менә бу яшь киленнәрнең баш киеме, түгәрәк җаулык. Моңа инде 100 елдан артык. Бу безгә Питрәч районыннан килде. Тәңре саклаучы бар. Һәм менә бу Тәңре саклаучы, Тәңре билгесе саклаучы. Яшь киленнең гаиләсен саклаган, үзен пустиюдән саклаган, яман күзләрдән сакланган, аның яшь гаиләсен һәм булачак баласын саклаган. Агачлар белән бер рәттән Болгарларда кояшка һәм айга табыну аеруча да көчле булган. Кояш яшәү чыганагы булса, айның дәвалау көче бар дип санаганнар алар. Бүгенге көндә дә кайбер җирләрдә йортларны кояш чыккан якка каратып салу гадәте сакланып калган. Күк җисемнәре белән бер рәттән су да изге булып саналган. Имтим итүчеләр эшкерү өчен гадәттә чишмә суын файдаланганнар. Дәвалау өчен шулай ук аңа көмеш акча яки миләш ботаклары ташлаганнар. Изге каберләр тирәсеннән елгалар янындагы мәгарәләрдән агып чыгучы чишмә сулары мөгъҗизалы дәвалау үзенчәлекләренә ия дип исәпләнгән. Биләр шәһәрлеге янәшәсендәге Балонгы уставы итәгендә урнашкан изге чишмә янында корбан чалу йоласы хәзерге көнгә кадәр сакланып калган. Бүгенге заманда да тормыш һәм тереклекнең яшәү чыганагы булган су изге төшенчә булып кала бирә. Без еш кына суга төкерергә ярамый. Чишмә өстеннән атлап чыгу тыела. Казылган кыенны күммиләр дигән сүзләрне ишетәбез. Суның кадере, тәме, аның ни дәрәҗәдә мөһим булуы турында әдәби әсәрләр дә шактый. Идел болгарларының шактый зур катламында хайваннар культы яшәп килгән. Ат, барс, бүре һәм эткә табыну белән бәйле рәвештә үсеш алган йолалар системасы шуны дәлилли. Чүлмәк савытларга уйлап ясалган пыши, болан, ат аю башлары да шул хакта сөйли. Идел болгарларының мәҗүси карашларының күбесе борынгы төрки һәм болгарларга кадәрге чорга карый. Урта Идел һәм Кама буйларына болгарлар килгәч, аларның элекке ышанулары җирле финугыр мифлары белән үрелгән. Идел һәм Кама буе халыкларындагы күп кенә легендаларның, мифологик карашларның охшашлыгы һәм еш кына тулаем тәңгәл килүе аларның үзара бәйләнештә булуларының чагылышы. Мәҗүси ышанулар 922 елда болгарлар ислам дине кабул иткәннән соң да юкка чыкмый. Еш кына яңа дини формаларда үсә, камилләшә, үзгәреш кичерә. Аларның кайбер элементлары мөселманлык билгесе буларак кабул ителә, башкалары рәсми дин тарафыннан кысрыклап чыгарыла. Хәзерге заманда татарларда мәҗүси ышануларның һәм йолаларның элементлары Сабан туе, җыен, карга боткасы, Нәүрүз бәйрәмнәрендә сакланып калган. Алар шулай ук татар фольклорында эпос, йола шигърияте, мәкалләр һәм әйтемнәр табышмакларда чагылыш тапкан. Ул жанрлар аша безгә тарихтан мифологияның мәҗүси персонажлары килеп җиткән. Дию, аждаһа, йылан, шүрәле, убыр, су анасы, су бабасы, су иясе һәм башкалар.
Бүгінгі татарларда йылдызлар белән бәйле мәҗүси күзаллауларда сакланып калган. Олар бұрынғы Вавилонның мифологик системаларына карый. Галәмдәге тотырыклы яшәешне яки аның юкка чыгу ихтималын билгели торган кызык йылдыз. Шулай ук галәм язмышында мөһим роль уйный торган җидегән йылдыз, кече җидегән йылдызга бәйле карашлар аеруча популяр. Финуқыр халыклары мәҗүси йолаларга аеруча да бай. Шуңа күрә без бүген кабат халыклар дуслыгы йортына килдек. Биредә Мари, Мардва, Шуаш һәм Крешин кебек халыкларның мәҗүси йолалары белән танышып бетәрбез. Удмурт яшьләре активисты Марина Матвеева белән алдагы тапшыруларның берсен әзерләгәндә танышкан идек инде. Бүген дә ул халкының гореф-гадәтләре турында сөйләүгә бик теләп алынды. Родилась, точнее, я в деревне Варклетбоди Агрырского района Республики Татарстан. На самом деле там сохранились еще у нас языческие обряды, традиции, которые мы чтим, бережем, да, передаем будущему поколению, младшим. Как вот сказать то, что по обряду, например, у нас есть обряд совершеннолетия девочек и мальчиков, да, например, оно проходит у нас на Пасху, в чистый четверг, скажем, тогда уже у нас обряд совершеннолетия проходят мальчики. С утра рано встают и по всей деревне собирают продукты для каши, чтобы варить кашу вечером. То есть крупа, зерно, да, мясо, масло, яйца. Вот, собирают и уже вечером готовят на определенном месте, называется акашка. Ир малайлар дога кылучы урынга кызларга, кызлар гыйбадат кылган җиргә егетләргә килергә ярамый. Тагын удмурт халкының туй йолалары да бик кызыклы икән. Изначально раньше уже было то, что в течение года вообще свадьба проходила. Сначала забирали невесту, получается, да, приходили домой к невесте. Потом уже на второй день, в течение года не могу уже сейчас на самом деле сказать, как это все происходило, да, глубоко не изучала этот вопрос. На данный момент, вот сейчас у нас, например, может свадьба продлиться в течение 3 дней. Первый день это, как обычно, приходят к невесте, забирают ее, на второй день приезжают либо приходят, если это в одной деревне, если это в другой деревне или куда-то в другое место, то уже едут к жениху. Принято с собой брать невесте приданое, это скатерть и занавеску. Вот. И обязательно за невестой должны поехать, точнее, подружки. Ну, то есть они привозят и это все оставляют уже ее. И эти девочки уже помогают невесте вешать занавеску, да, стелить скатерть. Туйның 3нче көне мәҗлес сыйфатында уза. Кызлар егетләр булып, егетләр киресенчә кызларның күлмәкләрен киеп бәйрәм итә. У нас, если так сказать, бытовые традиции, да, остались у язычников. Это моление за ребенка. Мы готовим кашу, да, как ребенок рождается. Принято еще давать ребенку второе имя. Второе имя обычно знает только старшее поколение, то есть это, скорее всего, бабушка с папиной стороны, либо с маминой стороны. Кашу молят, освещают кашу и должны попробовать эту кашу члены семьи. Башта ботканы пешергән кеше, аннары баланың әти-әнисе, әби-бабасы, туганнары кабып карый. Бәби үзе дә шушы боткадан авыз итә. Шул рәвешле ул явыз рухлардан сакланган булып чыга. Татарлардан тыш, Идел буенда яшәүче башка халыкларның, аеруча да фин угырларның рухи мәдәниятләрендә мәҗүсилек катламы татарларга караганда шактый зур. Шул халыкларның берсе чуашлар. Алар шулай ук табигать кешеләренә ышана. Чуашларның ата-бабалары җирне дөнья океанда йөзеп йөрүче зур балык, ташбака яки елан өстендә утыра дип санаганнар.
Чуаш мәҗүсилегенең үзенчәлеге мәрхәмәтле. Шулай ук явыз рухларны шәфкатьләндерү максатында урманнарда, махсус гыйбадәтханәләрдә, кирамәтләрдә корбан чалудан гыйбарәт. Аларда әле дә борынгыдан килгән гадәтләренә тугры калып, корбан чалуны изге гамәлгә санаучылар бар. Чуашларның йолалары һәм бәйрәмнәре дә аларның мәҗүси карашлары белән тыгыз бәйләнгән була һәм катгый рәвештә хуҗалык, игенчелек календаре белән яраша. Мәсәлән, кояшны ылылау бәйрәме май чабу, тура Аллага һәм бабаларга корбан чалу манкун, язгы җир сөрү бәйрәме акатуй һәм башкалар. Ашлыкларны җыеп алгач, яңа уңыш хөрмәтенә Аллаларга һәм рухларга ялварулар һәм рәхмәт белдерүләр йоласы башкарыла. Ел дәвамында, бигрәк тә язгы кышкы айларда яшьләр арасында күңел ачулар, тамаша кылулар, аулак өйләр, әйлән-бәйләннәр һәм башкалар оештырыла торган була. Әлеге бәйрәмнәр бүгенге көндә дә ни дәрәҗәдәдер сакланып калган. Мәҗүсилек, әйтүебезчә, мариларда да шактый киң таралган. Әлеге халыкта галәмдәге тормыш көче, аллалар ихтыяры, явыз рухлар, бызым, күз тию, мәрхүмнәр җаны турындагы карашларга нигезләнгән традицион булмаган медицина үсеш алган. Им-томчылар һәм сихерчеләрне гаять яшен шартларда остазлар укытканнар. Мариларда да мәҗүси бәйрәмнәр шактый. Мәсәлән, игеннәр уңышы, терлек үрчеме, кияүләр турында багулар урын алган яңа ел бәйрәме. Бергәләшеп гыйбадәт кылу һәм корбанга иген бирү йоласы башкарыла торган язгы сабан бәйрәме Ага байрам. Җәйдә явыз рухларны куу йоласы Сурын бәйрәме. Яңа уңыш ашлыгыннан йола ризыклары пешереп һәм гаилә гыйбадәтләре кылып, көз көне билгеләп үтелүче Угинде бәйрәм һәм башкалар. Язычество, я как понимаю, это сохранение, может быть, тех древних традиций, по которым люди еще жили несколько сотен лет назад, и, может сказать, продолжает это сохранять, популяризировать, можно сказать. Вот, я так понимаю. Мариларда да мәҗүсилек белән бәйле бәйрәмнәр шактый. Про Шорок Йол, что могу рассказать, да, это буквально недавно уже прошел этот праздник. Вообще это, получается, отмечается в день зимнего солнцестояния, то есть обычно это 22 декабря, ну, это раньше так отмечали. Но сейчас уже в современное время, как сказать, больше, наверное, с русским праздником Рождества, может быть, оно совпадает. И то есть Шорок Йол по-марийски, если так дословно перевод, это овечья нога. Вот. Ну, в этот праздник люди наряжаются, то есть маски кто одевает, кто там какие-то старые шинели военные, и ходят, как сказать, в гости. И то есть люди не должны узнать, кто же вообще за этой маской. То есть и очень много, как сказать, есть легенд, что девушки гадают в этот вечер, то есть там в избу, видимо, не в избу, а где вот овцы стоят, то есть какая там овца попадется, не знаю, белая там, черная, то есть вот. Ну и также, конечно, как у русских, допустим, бросают валенки, то есть такого плана. Марилар йолалары буенча вафат булган әти-әниләре, туганнары белән сөйләшкәли. Былай эшләү аларга хөрмәт билгесе булып тора. Инде якты дөньяда арабызда булмасагыз да, сезне онытмадык дигәнне аңлата. Мисал өчен, җаваплы эшкә алынганда, ерак юлга чыкканда шулай эшлиләр. Тик ярдәм сорарга ярамый, юкса әрвахларны ачуландыруың да бар. В быту хочу рассказать, что, по крайней мере, в нашей семье это сохранилось еще. То есть, допустим, после бани, в банный день, обычно это суббота, когда все уже помылись, ставится отдельная чаша, получается, для духа бани, получается, у нас, как говорится, ну, дословно если переводить, как деду, как сказать, деду бани и бабушке, допустим, бани, да, то есть то, что ты говоришь им спасибо, то, что вот наши, как сказать, наши души почистили, там, тело почистили, помыли. Күреп торасыз, кайсы гына халыкны алсак та, мәҗүсилек элементлары байтак. Кайчандыр дөнья шушы мәҗүсилек кануннарында нигезләнгән булган бит. Шуңа да аларның әлегәчә халык арасында телендә йөрүенә аптырарлык түгел. Мәҗүси күренешләр айрыша да сакланып калган тагын бер үзенчәлекле халык мордвалар. Алар ике төркемгә бүленә: мукшылар,
Эрзалар. Икесе дә христиан динендә, ләкин кайчандыр мәҗүси динендә булулары көн күреш юлларында шактый чагылыш таба. Урманга җиләк гөмбәгә барасы булса, мордвалар бүген дә урман иясе Верявадан рөхсәт сорыйлар. Элек алар җиләк җыеп чишмә буена хәл алырга утыргач, үзең алып килгән сый белән сыйланырга аны да чакырганнар. Югыйсә урман иясе үпкәләр. Икенче юлы килгәндә җиләкле гөмбәле урыннарын яшерер дип ышанганнар. Су иясе Видява, басу иясе, Пексява, мунча иясе, Банява ияләр бары тик хатын-кыз затыннан гына. Йорт хуҗалыкны исә Кудяртова саклай. Йортны озакка калдырып киткәндә, аңа эндәшеп, өйне хәвеф-хәтердән саклавын үтенәләр. Валдашиняс мордваларның мәҗүсилек чорыннан ук килгән борынгы бәйрәмнәре. Ул көн белән төн тигезләнгән вакытта, 21 июньдә үткәрелә. Бөтен тирә-яктан дус туганнар җыела. Бүген ул милли фольклор бәйрәме рәвешендә уздырылса да, борынгы чорларда бу көнне мордвалар үзләренең изге агачларына килеп, илаһка табынганнар. Сәламәтлек һәм уңыш сорап күмәк дога кылганнар. Валдашиняс хәзер республика күләмендә зурлап бәйрәм ителә. Анда мордвалар гына түгел, Татарстанда яшәүче барлык милләт вәкилләре дә катнаша. Идел буе халыкларында мәҗүсилек чорларыннан сакланып калган йола гадәтләр, ышанулар, бәйрәм чаралар шактый. Аларны бер тапшыруда гына барлап бетерү әлбәттә мөмкин түгел. Шуңа күрә без әле киләсе тапшыруларда да бәйрәм йолаларны барлаубызны дәвам итәрбез. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру мәдәниятнең аерылгысыз өлеше булган мәҗүсилек, борынгы бабаларыбызның ышанулары, Идел буе халыкларында сакланып калган мәҗүси йолалар, бәйрәмнәр һәм гадәтләр хакында иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тенже путмейнде. Кодам умелись, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.